Сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре шикләнгән сәләтле балалар һәм инвалидларның Бөтен Россия иҗат конкурсы тәмамланды. Йомгаклау туры Казан дәүләт мәдәният институтында узды. Мин булдырам, иҗатта шикләр юк исемле конкурста илнең төрле төбәкләреннән 5-11 сыйныф укучылары катнашты. Алар 7 төрле номинациядә иҗади сәләтләрен күрсәтте. Балаларның эшләрен укытучылар, сәнгать осталары бәяләде. Конкурс Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның ярдәме белән үткәрелде. Иң яхшы дип табылган хезмәт авторларына Россия югары уку йортларына кергәндә өстенлекләр бирелә. Өстәмә баллар куела. Бу фестиваль мөмкинлекләре шикләнгән балалар арасында яңа талантларны ачыклады. Бу конкурс без федеральный программага керттек һәм безнең өчен бу безнең республика өчен, безнең Россия Федерациясе өчен бу конкурс бик зур бәя куя. Безнең институтка кергәндә кирәк көчле балалар, чөнки бу югары белем алалар, и алар халыкара конкурсларда да катнашалар. Без күрәбез аларны телевидениедә, радиоларда.